Яратып йөргән кызы Мирхәлил Фәйзинең Зарифҗан бабай теге мулла булып йөргән бухгалтерның әбие булган була. Шул мин Мирхәлил Фәйзи турында кызыксына башлагач, баягы материаллар җыям бит инде, музей ачып маташтым бит инде. Тоже баягы Мирхәлил Фәйзи мәктәпнең исеме булгач, материаллар җыярга йөргәндә, баягы бабай рөхсәт итми сандыктан. Баягы бөтә хат ниләре Миргали Фәйзинең яраткан кызына әби инде шуңа язган хатларын җыйган. Әби җыйган хатларны. Шул хатлар барып эләкте какой-то Михаил Секрет дигән журналист Оренбургтан Октябрь байрагы газетасына мәкаләләр яза башлады. Әгелеге бабай баягы нәрсәләрне саткан апарып Оренбургка. Шуны нык яраткан. Шуны аны Мирхәйдәр Фәйзине бикләп тә куйганнар ул, ана таш нигә. Шуннан әтием сөйли торган иде. Яшьләрне бозып бетә дип ди, бикләп куйганнар иде ди. Яшьләр ди алмашлап төнлә теге каравылчылардан нитеп баякта әүрәтеп, шуларга таяк куеп ди, шулай итеп яулыкка төреп әйбер бирә торган идек ди. Дип сөйли торган инде әтием. Шулай гына сөйләде безгә. Мирхәйдәр Фәйзиевна шул нитеп. Нинди булган да беләсез инде сез. Камал абины беләм, ул үзе. Матур әби идеме? Матур, сылу, аппак кына әби, ул матур ие. Балалар булдымы? Мәгъриф Камал абиның балалары булмады.